көн, хөрмәтле райондашларыбыз. Теләче август ширкәте безнең районга инвестор була 1 октябрьдан килеп керде һәм шушы вакыт аралыгында бүгенге көнгә кадәр алар бик күп күләмле эшләр башкардылар. Шул күләмле эшләрнең берсе Үзәк авылы биләмәсендә шушындый объект сафка басып килә. Хәерле көн, Алмаз Миннеханович. Хәерле көннәр. Алмаз Миннеханович, менә нинди объект төзисез? Безнең райондашларыбызга таныштырып китегез әле бу объект турында. Бу яңа баштан яңа басуга жер бүленеп алып, сушилка куйыла, монда хәзер сушилка куйыла тамла. Производительность идет 1 сәгатькә. Хәзер көндә фундаменты куелган, емкость накопительләр ясалып беткән, сушилкасын ботнада тиеп бетергә тиешләр. Газ килгән иште килеп җитәргә әзер тора. Уборка вакытына Яңа урожайны алганда бу инде сезнең тулы көченә эшли торган була, әйме? Алмаз Миннеханович, менә бу бинаны кемнәр төзи? Подрядчиклар кемнәр? Агромакстрой, егетләр Мәскәүләрнеке. Алар безнең Мәсимдә куйдылар, Леногорскида куйдылар шундый заводларына. Алга таба бу завод белән янәшәдә сезнең тагын нинди объектларыгыз булачак? Бу сушилка төзелеп беткәннән соң бу басуда сильный завод куела трамала, зур складлар. Зур складларда без үзебезнең яшәк семьяны тереп, чис тартып, шунда саклый трамалар. Безнең сельхозтехника базасында сез анда основной базагыз бит инде. Кайран гына шактый күләмдә техника, яңа техникалар кайтты. Менә булар турында да әзрәк әйтеп китсәгез ия. Яңа техникаларга килгәндә безнең основной бу трактор, барысы класс фирмасы, Xerion 5000, Axion 930, 950 штук, алар зур арбалар, 5 зур комбайн, Тукан, iş Туканы 2R761. Камаз 2 яңа КамАЗ кайтты, яңа бензовоз. 12-21-ләр 4, 82-ләр тоже 4 штук. Аларга пресслары, чапкычлары, арбалары тоже бу комплектта. Менә яңа кайткан техникаларга тукталып үттегез сез. Без ишетеп беләбез, сезнең яңадан да яңа накопительләр булар безнең районда булмаган яңалык дип әйтик. Менә бу накопительләр турында да әзрәк аңлатып китегез әле. Накопительләр тора торган була басуның үзендә, комбайнер шул басуны таптыра ярамый иде. Накопитель торачак елның басу сырайында, елда комбайнер үзләре килеп бушаталар. Емкость накопительдән зур безнең ПТФ арбалар яңадан шушы сушилка, ягмаса складка таштырамалар. Безнең склад җитмәгән чиракта инде бар әйтә рукава временное хранение зерна. Ябык склад дип, аның берсенә 200 тонна зерна керә. Шуларны утырып саклаган мөмкинчелегебез бар. Сезгә алга таба да уңышлар, бик зур рәхмәт. Эшегез бүгенге көндә алга таба бара. Уңышлар сезгә. Рәхмәт.